Автомобиль хужалары кырышатларын иңилик колун булып яткан кор котламынан орындырыга мәҗбүр. Машиналарга кузгалып китү дә җиңелләрдән түгел. Шәһәрдәшләребез туктаусыз яуган корны тизгенәш чистартып бетерүнең мөмкин түгеллеген яхшы аңлап, ишек алларын кордан орындырыга тиешле ишмаларны тәнкыйтьләргә ашыкмыйлар. Ну, убирают постоянно снег. Это если не успевают, то только физически не успевают. Снег чистят на дорогах, а здесь просто как бы последняя очередь считается. И как там основное прочищают, и здесь уже начинают чистить. Ну, нормально, коммунальщики, я вот, например, претензий ко мне нет. Утром приходишь, рано выходишь, смотришь, уже трактор проехал, почистил. Все нормально. Молодцы ребята. Йомчым вакытларында коммуналь хезмәткәрләр алны ялны белми эшлиләр, аларны зәйлеләр әле татлы йокыда вакытта төнге урамнарда очратырга була. Кышкы сезонда эш сәгатьләре иртәнге 3-тән башлана. Убираем снег, выходим в 3 утра. Выходные, проходные, уже этот, будние дни выходим каждый день. До вечера вывозим снег, чтобы наш город чистый был. Быйыл беренче кар озак көттереп декабр аена аяк баскач кына төш.